Россиядә беренче тапкыр төп җиде ислам фәнен түләүсез дистанцион белем бирү iOS һәм Android платформалары өчен кушымта тулысынча татар телендә. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте уникаль проект тәкъдим итә. Татар телендә белем бирә торган онлайн мәдрәсә. Бу заманча технологияләр белән төп ислам фәннәре буенча белем бирә торган классик укыту программасы. Динне теләсә кайсы вакытта һәм теләсә кайсы урында өйрәнергә була. Сезгә бары тик смартфон һәм интернет кына кирәк булачак. Мәдрәсә.татар сайтында теркәлегез. Впервые в России 7 базовых исламских дисциплин. Бесплатное дистанционное обучение, приложение на iOS и Android, полностью на татарском языке. В год родных языков и народного единства Духовное управление мусульман Республики Татарстан запускает уникальный проект «Онлайн-медресе на татарском языке». Это классическая образовательная программа по основам ислама в сочетании с современными образовательными технологиями. Изучайте религию в любом месте и в любое время. Вам понадобится лишь смартфон и интернет. Регистрируйтесь на сайте medrese.tatar. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар, уважаемые гости. Ниһаят, күптән көтеп алынган үзебезнең проектыбызны без сезгә тәкъдим итәргә әзер. Диния нәзарәте беренче татар онлайн мәдрәсәсен әзерләде. Бүген сезгә аны тәкъдим итәбез. Шатлыгыбызны уртаклашырга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Кечкенә генә булса да ихластан һәм истәлекле бүләкләр әзерләдек сезгә, рәхим итеп кабул итегез аларны. Рөхсәт итсәгез, башлыйбыз. Безнең спикерлар булып Татарстан мөселманнары башлыгы, диния нәзарәте башлыгы мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, аның урынбасары, Россия Ислам институты һәм Казан Ислам университеты ректоры, Россиянең Ислам мәгарифе буенча советы рәисе Рафик хәзрәт Мухаммедшин, мөфтиебезнең мәгълүмати сәясәт буенча киңәшчесе, нәзарәтнең Хозур нәшрият йорты җитәкчесе Ришат Ахтямович Хамидуллин һәм проектны тормышка ашыруда мөгаллим буларак катнашкан имам Мөхтәсиб Кукмара, имам Мөхтәсиб Рәфик хәзрәт Тимер Галиев сезнең сорауларга җавап бирәчәк. Иң беренче сорауны Камил хәзрәт сезгә юллыйбыз. Үткән елда барлык мөхтәсибләр һәм казыйлар тарафыннан Татарстанда туган тел елы игълан ителгән иде. Быел ул республикада дәвам иттерелә. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак үткән елны нәзарәт нинди нәтиҗәләр белән тәмамлады һәм аны быел нинди казанышлар белән каршылый? Аллаһа шөкер, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Былтыр да безнең туган телебез елы булды. Иншалла бу ел дәвам итәчәк. Чөнки туган телебезгә 10 елыбызны багышласак та күп булмас дип уйлыйм. Былтыр Аллаһа шөкер без калам шәриф дигән тәрҗемәбезне тараттык. Милләттәшләребезгә туган телне саклау турында мөрәҗәгать белән башлана ул. Аннан соң без аны республикабыздагы һәр мәчет тәэмин ителде. 12 муфтиятка җибәрдек. Аннан соң Татарстанның Санкт-Петербургдагы вәкиллеге һәм штаб татар Москвы шунда да җибәрдек. Милләт җыенында 29 августта без аны тараттык. Мөселман белем бирү оешмалары мөгаллимнәре форумы узды. 21 октябрьдә уларга тараттык. Муфтиятның мөселман яшьләре форумында тагын республика һәм федераль журналистларыбызга тараттык. Тагын без аны Ивановода, Уфада, Омскида милләттәшләребезгә тәкъдим иттек. Аудио бушлай аудио версияда чыкты. Мобиль кушымта, аны Android'та, iOS'та да куллана аласыз. Шулай ук без аудио язмабызны Түркиягә җибәрдек. Түркиядә китап Коръән каләменә кертелде. Ручка Корана дигән әйбер бар, Түркиядә ул чыгарыла. Аларга да җибәрдек. Хәзер шунда алсагыз, башка телләр рәтендә безнең татар телебез бар хәзер.
нәтижелер буларак 100 мәчеттә татар курслары оештырылды. Бүгенге көндә 1225 шакирт укый. 100 мәчеттә курслар уза. Нәтиҗә буларак былтыр мәсәлән шундый ук курслар булды. Былтыр Яшелүзен районында 2 урыс апа килде. Әбиләр. Без алардан сорадык, нишләп сез нәрсәгә килдегез, авыр бит сезгә. Безнең күршеләребез татарлар, аларга хөрмәт йөзеннән безнең дә татарча өйрәнәсебез килә, өйрәнделәр, Аллаһка шөкер. Алабугада Ихсан мәктәбе ачылды. Тагын безнең яшь килен проекты оештырылды. Яшь килен ул нәрсәгә кирәк? Мәсәлән, шәригать һәм татар милли гореф-гадәтләребезне өйрәтер өчен кызларыбызга. Аннан соң дәресләр татар милли традицияләргә, мәсәлән, бәби чәе, бишек җыры, кыз озату, милли ашлар, балга карау, кунакларны каршы алу кебек темаларга багышланды. Һәм соңгы казанышыбыз, ягъни бу елда беренче татар онлайн мәдрәсәсе. Ул 100% татар телендә, хәзер читтән торып динебезне өйрәнергә була. Мәсәлән, Америкадан уйдан булсын, телефон аша әлегә кичә бу программа хәзер эшли башлады. Иншалла бүгеннән алып аны куллана аласыз. iOS һәм Android системаларында ул бар. Татар мәдрәсәсе дип язасыз, саф татар телендә. Монда 7 төрле фән, 124 видео дәрес. Һәр бер дәрес 15 минутлык, ягъни карау авыр түгел, карыйсыз, аннан соң нәтиҗәләр сынау кебек, сынау була, сынаудан соң икенче дәрес ачыла. Шулай укып, иншалла нәтиҗәдә сезгә бер сертификат биреләчәк. Кыскача гына шулай иншалла киләчәктә башка планнарыбыз бар. Камиль Хазрат, для русскоязычных коллег тоже вкратце поделитесь, пожалуйста, основными достижениями года родных языков. Если коротко сказать, то основная работа была подготовка перевода Корана на татарском языке, мы его распространили. И примечательно то, что он начинается с обращения к нашим единоверцам о том, что нужно сохранять татарский язык, родную речь, родной язык. И мы послали этот перевод 12 различным муфтиятам, представительствам татар в Петербурге, в Москве, в Иваново, в Уфе, в Омске были большие презентации. Очень много наших единоверцев пришло, было много интересных вопросов. Также была подготовлена аудиоверсия, читает ее хороший гость Ильдар Киямов, все мы его знаем. И эту аудиоверсию мы также предоставили турецким братьям, они подготовили ручку Корана. То есть книга можно читать ручкой, и наряду с другими языками там есть сейчас и татарский язык. Можно послушать, использовать его. Уже не первый год у нас идут курсы татарского языка, и в этом году, в прошлом году мы начали эти курсы в 100 мечетях. В 100 мечетях нашей республики 1225 учеников на сегодняшний день посещают эти курсы. В городе Елабуга была открыта школа Ихсан, мусульманская школа. И примечательно также проект Яшкилен, молодая невеста. Там девушки учат, как по исламу, как правильно сохранять семью, как выстраиваются взаимоотношения в семье, как нужно жить в никахе. Отдельно было уделено время нашим традициям. Такие традиции, которые есть у татар, некоторые традиции, к сожалению, забыты, и с этим всем они познакомились. И вот в этом году первый проект. То есть мы хоть и сказали, что прошлый год у нас был посвящен татарскому языку, но этот год мы продолжаем эту тему, потому что эта тема она нескончаемая. Проектов очень много, обо всех мы говорить не будем, о тех, которые мы еще не сделали. Но первый проект в этом году, это он еще более подробно расскажет об этом. Он 100% на татарском языке. Можете его скачать на планшет, телефон, можно с ноутбука, с компьютера, скачать эту программу, зарегистрироваться в ней любым удобным способом и обучаться, где бы вы ни находились, на татарском языке. То есть, неважно, в какой стране вы живете, неважно, где вы находитесь, в дороге, ночь, это день, вы смотрите урок, видеоформат, если вам неудобно, можете аудиоформат просто слушать. Если вы визуально более лучше воспринимаете, то просто прочитать и после этого пройти тест. По прохождению теста
Если тест пройден хорошо, вы можете перейти к следующему уроку и таким образом закончить эту программу. То есть коротко вот так. Хәзер ундан мәдрәсәнең үзе белән якыннан танышып, күп көчен аңа багышлаган Ришат Аксенович Хамидуллинга сүзне бирәм. Ничек эшли ул мәдрәсә, Ришат Аксенович? Һәм сразу попрошу вкратце в завершении на русском продублировать. Начинает Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле коллегалар, 2020 елның апрель айында Мөфти хәзрәтебез Камил хәзрәт Симулин карары буенча без бу эшне башлап җибәрдек. Чөнки белгәнегезчә, әгәр дә безнең җәмгыятебездә мәчет каршына курслар даими рәвештә эшләп килсә, кызганычка каршы башка регионнарда андый проблема бар. Россия буенча әйтикме, башка дәүләтләрдә татарлар яшәгән җирдә. Шуңа күрә мөфтибезгә еш кына шундый сораулар, мөрәҗәгатьләр белән сораулар килә иде. Безгә дә ярдәм итә алмассызмы? Шуңа күрә аны шул вакытта коронавирус та башланды. Камил хәзрәт менә шундый безгә мәдрәсә кирәк, татарча дип әйткәч, без аның өстендә эшли башладык. 9 ай дәвамында без аны эшләдек. Аллаһка шөкер, хәзер аны сезгә тәкъдим итәбез. Бу мәдрәсәнең асылында нәрсә бар? Biz күпне хозур нәшриятында күпне безнең тыңлаучылар белән, караучылар белән дә аралашып торабыз. Нинди сораулар туа? Кешеләргә әле инде авыр нәрсәләр кирәк, аларга гади нәрсәләр кирәк. Исламны ничек кабул итәргә, тәһарәт ничек алырга, намазны ничек укырга, ничек аны өйрәнергә. Шундый гади сораулар күпләр кешеләрдә туа. Без менә әлеге мәдрәсә аркылы кешеләргә максималь шундый белем бирергә тырышабыз. Ул бик гади, аңлаешлы, шуңа күрә хәтта 12 яшь тулган балалар да бу мәдрәсәдә укый ала. Әгәр дә инде без үзенең платформасына күрсәбез, беренчедән сезгә әлеге площадка теркәләргә кирәк булачак. Төрле вариантлар бар, социаль челтәр аша да теркәләргә мөмкин. Ялгышмасам, кешеләрнең күбесе электрон почта аша теркәләләр. Анда күрә аласыз. Сез хәтта үзегезнең телефоннарыгызда да татар мәдрәсәсе дип язып, Android, iOS аша аны үзегездә булдыра аласыз. Теркәлгәч, шундый профиль ачыла, анда инде сез үзегезнең нинди фәннәр, нинди дәресләр булганын, ничек укыганын күзәтеп бара алачаксыз. Менә безнең җиде төп фән, ислам тарихы, тәфсир, сира менә ахлак. Башка да күренеп калган карап торасыз. Вот шул фәннәр буенча кереп, һәр фән буенча дәресләр уза алачаксыз. Вот анда инде темалар бара. Менә акыйда мәсьәлә буенча birinci dərsindən başlap, axıra qədər hər bir dərsində video verilişi var, bunda audio versiyası var, həm əlbəttə yazma rəvişi var. Siz onu oxuya alasınız, qaraya alasınız, tanıya alasınız. Türlü variantları. Bunda göstərilir. Bizim müəllimimiz. Bunda transkripsiya. Həm əlbəttə dərsinə uzğaş, hər bir dərsdən saxladı. Siz test olaraq iş bulasınız. Анда гадәт буенча 3-4-5-6 сорау була. Шул сорауны узгачтан сез чираттагы тема буенча аласыз. Аны узмыйча, әгәр хаталар булса, сезгә кире әйләнеп, укып, кабат бу тестны узарга туры киләчәк. Һәм ахырда инде нәтиҗәләр биргән булгач, бөтен фәннәр буенча сез автомат рәвештә сертификат аласыз. Ягъни 124 дәрес уздык дип, шундый фәннәр буенча шундый сездән кәгазь киләчәк. Менә кыскача шулай. Сорауларыгыз булса, без алга килергә әзер. Русчада коротко хотел сказать, что к нам очень было много обращений из других регионов России по поводу обучения. У Хазрата очень много обращений было, и как раз
в прошлом году проблему коронавируса Муфти Хазрат пригласил меня и дал поручение. Нужно создать интернет-площадку онлайн-медресе на татарском языке. Вот. По поручению Муфти мы начали этим тем заниматься, и в течение 9 месяцев вот создали такую платформу, плюс к ней еще приложение мобильное сделали, чтобы для удобства обучения. То есть любой человек может учиться основам ислама. Это простейшие знания, начиная от того, как научиться намазу, как брать омовение, как принять ислам. То есть это такие простейшие вещи, которые интересуют большинство этнических мусульман, которые живут в России. Вот. Я думаю, мы сможем помочь им получить ответ на их вопросы. Вот. Так как тексты очень простые, есть видео формат, аудио формат и текстовой формат, подростки от 12 лет спокойно могут тоже получать знания благодаря этой площадке. Для начала вы должны будете, я уже вначале объяснял, будете зарегистрироваться или через социальные сети, или через электронную почту. Вот. Здесь у вас в профиле будут указаны, какие уроки вы прошли, сколько осталось. Вот. У нас 7 тем основных. Вот. Каждая тема подразделяется, то есть каждый предмет разделяется по темам. Вот. Пройдя каждую тему, вот, видео, аудио в текстовом формате, вы должны будете пройти тест после каждого урока. Вот. Тест. То есть в каждом тесте от 3 до 6 вопросов. Только пройдя тест, вы сможете перейти к следующему вопросу. Потому что мы сделали так, что человек не пройдет, пока он не пройдет тест, он не сможет перейти на другую тему. И в конце, когда он закончит, как говорится, и уже пройдет все предметы, он получит сертификат. Коротко вот так. И вот, мы информацию о интернет-мадресе уже запустили в социальные сети и получили очень, скажем, большой положительный отклик. То есть она очень востребована на сегодняшний день. Вот. И думаю, и дальше будем развивать данное направление. Если будут вопросы, пожалуйста. Рафик Хазрат, сұрау сізге, сіз енді ислам мағарифы өлкәсендә дөньядағы ең алдыңғы трендларды белә торган кеше. Ничек уйлыйсыз, ихтыяҗ бармы менә шушындай онлайн мәдрәсәгә читтән торып белем алуга? Бисмилlah. Шудан да менә Муфти Хазратта шат әйтеп уздылар, инде ул ихтыяҗ зур. Оман хәзер инде заман шушы онлайн системага кирип кеше барабыз, анан инде уңай яклары бар, тискәре. Сөз ул хакта түгел, менә безнең бу мәдрәсәгә килгәндә, әлбәттә бу бик бүгенге көндә бик мөһим проектларның берсе. Менә мин аның үзенчәлеге хакында әйтер идем. Беренчедән, бу бит менә мәдрәсә дибез. Димәк, мәдрәсә дигәч инде ул күз алдында уку йортын тота. Димәк, ул мәдрәсә булгач, ул эшләнгән программа нинди дә булса нигезе булырга тиеш. Бүгенге көндә менә татар телле онлайн мәдрәсәләре юк. Бигрәк тә дини нәзарәтләре тарафыннан оештырылган татар телле мәдрәсәләр юк. Онлайн мәдрәсәләр инде сез интернетка кирсәгез, алар дөнья тулган, керәсез дә, алар сезгә әйтәләр инде менә Африкада Сенегал, анда Гвинея-Бисау кебек илгә $200 күчерегез дә, шунда укыгыз, сезгә нары диплом җибәрәбез дип, андыйлар бик күп. Һәм шуңа күрә ул инде кемдер утырып, каяндыр алып, ниндидер материалларны туплап эшләгән мәдрәсәләр. Менә безнең мәдрәсә ул безнең дини нәзарәте каршында бит инде күп еллар буе мәктәп каршындагы курслар эшләп килә. Ул 3 еллык курслар. Шуңа күрә безнең инде программабыз бар, ул программа расланган, ул программа нигезендә дәресләр бар. Менә шул төп дәресләрнең берсе ислам теле нигезләре. Менә бу мәдрәсә онлайн мәдрәсә нигезендә менә шушы ислам теле нигезләре дәреслеге ята. Ягъни бу инде күптән уйланып, методикасы эшләнеп, bütün программа bu беренчесе. Ул бик мөһим, чөнки әйтәм бит инде, аны бер-ике кеше утырып, тиз генә аннан җыеп, утырып онлайн мәдрәсә дип игълан итеп, аны интернет челтәренә чыгарырга мөмкин. Безнең менә ул күзәтүче программада инде профессионаллыктан эшләнеп, безнең мәчетләр каршындагы курсларның ихтыяҗын канәгатьләндерә торган программалар нигезендә эшләнгән. Безнең бүгенге көндә 1500 мәчетебезнең 700-легендә мәчетләр каршындагы курслар эшләп килә.
biz iň birinçi şeratda elbetde mine şuşy işler başyndaky kurslarynyň da ihtiýaçlaryny kanagatlandyryş üçin hyzmat eder diýip bilýärdim bu onlayn medreseler hem şulay bolar diýip bilýärdim çünki mesela awulda işler başyndaky kurslar bar. Onda bir muallim şäherde o problem belki ýokdur, indi muallimler köp, bilimliler köp, awulda mesela bilimi jitmi. Ol tejwid boýunça okutalar, lakin İslam taryhy, ahlak hem başgalar boýunça onlayn medreseden indi ol dersler takdim etalar. Ana ikincisi elbette men onlayn medreseler hakynda etdim. Olarynyň tege dini işlerigi, bik şekilleri köp hem ul da bik zor problema. Çünki internetde bunu özüňiz bilesinde bina şuşa diniyattan, nasabiyattan elen indi medreselerde tabargan mümkin, materiallarda tabargan mümkin. Bu gözlükten şalıp qaraganda onlayn medreselerinin diniye nezaretlerinin qarşında uyuşuwa, olarynyň nasabi tradisiýalaryna negiz etip aluw şolay bik möhim. Mine üçinçisi, işeksiz biz indi bu hakda köpden aýtarбыз, bizning Tatarstandan çitde yaşaýşy töbeklerdägi milletdeşlerimiz üçün bu işler başyndaky kurslaryny uyuşturuw üçinde ondan onlayn okup bilim aluw üçinde zor mümkinlik berýek. Hem bu alga topada dawam eder diýip bilýär, çünki bizning magarif sistemasi harynda biz umuman onlayn sistemaga kurdyk. Hazır işler başyndaky kurslar diniye nezaret işledi. Bizning Rossiya İslam, Kazan İslam Üniversiteti qarşında onlayn urta bilim berýär turgan medrese bar. Hem biz indi köpden şu distansiýon rewişde hazır bakalavriat, magistratura boýunça diplom berýäris, döwlet diplomlary berýäris. Ýagny bizning Tatarstanda diniye nezareti bilen birden okuw ýurtlarynyň bütün etaplary üçin onlayn bilim aluw mümkinlikleri bar. Onun için ol bir mühim bir sanıyorum. Потребность здесь огромная, поскольку вот за пределами Татарстана наши татарские мечети, вы знаете, что Центральная Россия практически всегда дореволюционный период состояла из татарских мечетей, за исключением Кавказа. Но сегодня эта традиция где-то продолжается, поэтому онлайн-медресе на татарском языке это очень востребовано. Вот это во-первых. Во-вторых, когда мы говорим онлайн-медресе, в принципе, сегодня технически создать онлайн-медресе, объявить его, по крайней мере, онлайн-медресе, пускать его в интернет-пространство, никакой проблемы нет. Но другое дело, что из себя это представляет. Если там методика, методология. Вот с этой точки зрения в основу онлайн-медресе, который был разработан, лежит примечительские курсы, которые духовное управление мусульман уже в течение десятилетий продолжает. То есть принята трехлетняя программа, разработан учебник «Ислам, основы ислама, ислам для Здесь практически все основные направления не выверены. Сколько там по арабскому языку, сколько по ахляк нравственности, столько вот таджвид чтению Корана. То есть это случайных тем, естественно, там нет. С этой точки зрения, безусловно, это профессиональный онлайн-медресе, который даст возможность, в общем-то, после прохождения, кто его слушает, получить базовые знания по исламу. Но в-третьих, очень важно богословская составляющая. То есть сегодня в онлайн-медресе очень много, особенно зарегистрированных за пределами России. Они регистрируются в любой стране, там контент они набирают, контент набрать, особенно на русском языке нет никакой проблемы. Объявляют его онлайн-медресе, вы переводите там 100, там $200 куда-нибудь в африканское государство, в общем, вам присылают такой сертификат. Но вот с этой точки зрения, конечно, онлайн-медресе, который функционирует в рамках духовных управлений, это очень важно, поскольку это в какой-то степени уже способствует тому, что здесь богословско-правовая традиция, которая характерна для духовных управлений мусульман, в частности, для нашего духовного управления, это ханафитская традиция очень важна. Поэтому опасность онлайн-медресе в этом и заключается. То есть можно найти что угодно, можно научиться чему угодно. А наш медресе с этой точки зрения, безусловно, это выверенная
с точки зрения методики, методологии подачи материала, с точки зрения богословских содержаний. Думаю, она будет, безусловно, востребована. Рахмет бик зур. Һәм Радиф хәзрәт, сез мөгаллим буларак катнаштыгыз бу проектта, берничә дәрес яздырдыгыз видео буларак. Һәм халык белән турыдан-туры эшли торган хәзрәтсез. Ничек уйлыйсыз, ничек кабул итәр моны милләттәшләребез белән шулай интернеттан торып белем алуны кулай күрерләрме, яки барыбер мәчеткә йөрергә тырышалармы, ничек кабул итәрләр? Bismillah, alhamdulillah. So'z Alloh taolo sanamat taolo Peygamberimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat sharifalar bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli muftiy hazrat, hurmatli kelgan qonaqlar. Aytib o'tganingizcha, men shu proyektni endi bir darslar yozdirdi. Darslarda qatnashdim ham narsa aytazim keladi. Eng qiziqlisi shunda biz endi umuman dars berganda bizni auditoriya shekli, biz belgili bir kontekstda darsni beramiz. Unda kimlar keladi, shularga darsni berasiz, kimlar kelmaydi, ular endi kimlardir so'ray yoki leksiyani endi yozib olganni ko'chiralar yoki o'zlari o'qib o'ranalar. Amanda shunisi o'ng'ayli, haligi proyekt to'g'ri keldi. Buni Kamil hazratning shundan da bu endi kelgan so'rovlarga javob olarak shu pandemiyaga baylanib boshlanib ketdi. Shu pandemiya boshlagan vaqtda bizning endi Mag'arib sistemasida da onlayn o'quvlar qatnovli degan zamonda da ko'pgina maktab bolalari, yuqori o'quv yurtlari ular endi onlayn o'quv sistemasına ko'chganda bizda haligi proyektni endi yozdirib shu pandemiya vaqtida shundan da o'zimiz turli sotsial chetlarlarda xalq bilan ishlay boshlagach bu madrasaning shundan da kerakligi ham uning ehtiyoj bo'luvi u endi kun ko'piga oshiq edi. Shunga da narsa aytasi keladi. Haligi madrasada nimadir qatlovli programma yo'q, unda qatlovli temalar yo'q. U bizning masalan dinni bilmagan xalq uchun din bilan tanishuv uchun bir qulay programma ham ataluvda mana Tatar madrasasi deganda bizga endi ayirishada e'tibor bo'ldi. Mana bu proyektni yozdirgan davrda o'ris so'zlari qo'llanmaycha tatar tilidagina, sof tatar tilida motor etib albatta darslarni berilgan. Ham o'ylayman mana onlayn hozirgi kunda u endi internet chetlarida bo'lg'ach, durustdan da dunyomizning turli qismlarida yashovchi tatarlar haligi darsni o'zlashtira olishar, ham diniy ta'limot deb aytamiz, endi dinning aslini anglay olishaqlar. Shunga ko'ra bu bek kerakli proyekt. Rahmat Radif hazrat. Do'stlar, bizning aytasi kelgan so'zlarimiz bitdi. Sizning savollariga qo'shib olamiz. Timur, Очень хороший проект, спасибо. Вот на русском языке будет ли подобный проект? Может быть, что-то подобное будет. У нас есть планы на следующие года. Сейчас мы как раз говорили в рамках года татарского языка, сохранения нашего языка. И большинство людей, даже кто плохо говорит на татарском, они проявляют желание именно учиться на татарском языке, чтобы начать говорить. То есть это была первая потребность, тем более мы знаем, что у нас в мечетях проповеди идут на родном языке. То есть на русском языке информации очень много, на татарском это впервые. Поэтому этот проект уникален. У нас есть планы, что-то будет подобное, пока что я не хотел, конечно, рассказывать. Я хотел бы добавить к Саламуте. Вы знаете, что Казань считается северной столицей мусульманского мира, и мы надеемся, что вот, татарские муфти, в основном у нас в Центральной России работают, мы предложим наши мадресе тоже им, и думаю, они тоже получат большую пользу от этого. У нас цели одни, задачи у нас тоже одни, мы со всеми дружим, мы со всеми общаемся, и думаю, что вот это мадресе, вот, которое с подачи Камиль Хазрата мы создали, оно послужит не только во благо, скажем, мусульман, которые проживают на территории Республики Татарстан, но и по всей России. Русскоязычное пространство все-таки более широкое, чем нежели татароязычное. Ну, в планах все.
Ну, на самом деле, вот я уже говорил, это тоже актуально на русском языке. Вот, системно отдать материал в богословском правовом русле правильно, в традициях российских мусульман, но онлайн-медресе практически очень мало. Хотя, я уже говорил о том, что онлайн-медресе очень много. Вот недавно нам прислали на экспертизу в Российский исламский институт проект онлайн-медресе, но там просто они берут, например, какие-то курсы соответствуют вузу, какой-то медресе, какой-то примечательским курсом, то есть какой-либо методики нет. С этой точки зрения подготовить на русском языке, я думаю, это тоже очень актуально в наше время. Иншалла, в этом направлении будем работать. Люция Павловна-Радис. Muharrez Lütfiye Şerefiyeva. Alga kitebirek şunu sırası kilgeni online medreseni bitirgeç bitinde sertifikat veririz diye bekleriz. Ondan son sertifikat vergenden son alga tava online medreseden son alga tava nişip devam ederge bula okullarını. Çünkü 3 yıllık kurslarını bitirgenden son bitinde biz Muhammediye medresesine kralabız. Meşitler başındağı yer ise institutlarga kralabız. Alga tava devam edecek. Онлайн-медресе, әлбәттә, ул менә шушы мәгариф системасын беренче баскычы, ләкин онлайн-медресе ул профессиональ мәгариф системасын элементы булып тормый. Но вы все вот прекрасно знаете, что на основании закона о свободе совести религиозных организаций, то есть примечательские курсы, они выведены за пределы религиозного образования, но он считается формой духовного воспитания. И поэтому, естественно, вот когда мы говорим вот онлайн-медресе, в данном случае это программа, это ни в коем случае не ставит перед собой вот, дать какие-то глубокие профессиональные знания. Есть потребность получить основы исламских знаний, в общем-то они получают. Может быть, зацикливаться на том, чтобы вот какой документ дадут, это вопрос, ну, многих это может вообще не интересует, кого-то интересует, у нас предусмотрен сертификат. То есть это вовсе не означает, что это дает какое-то право там поступать. Ну, конечно, в медресе и в Казанский исламский университет после окончания медресе поступать будет легче, поскольку у нас есть предметы по основам ислама. Они это могут делать. А так, это вот первое звено, но он не является звеном профессионального религиозного образования. Это форма духовного воспитания. Первая ступень профессионального образования это начинается уже в медресе. А отток, вот, не боитесь оттока примечательских курсов? То есть то, что все люди уйдут в онлайн, а в мечеть не будут ходить люди? Ну нет, здесь, мне кажется, ну вот при мечети там живое общение очень важно. Живое общение, при мечетские курсы очень много ходят, но особенно вот старшее поколение дома занимается с внуками. Потом для них это отдушина при мечетских курсах общаться между собой, вот, задавать вопросы преподавателю. Я думаю, это взаимодополняющие формы. Я не думаю, ну, у нас потребность она огромна. Сегодня у нас где-то вот 700 мечетях при мечетские курсы. Здесь разная у нас статистика, до 20 тысяч человек. То есть, в принципе, это еще небольшая часть только нашего населения. Еще у нас есть еще 800 мечетей, где нет примечательских курсов. И я думаю, что это будут взаимодополнять, не будут мешать друг другу в получении исламских знаний. Келешекте шушы онлайн медресе платформасын кеңейтергә исәп бармы? Чөнки мәсәлән, кеше булган видеоязмалардан, аудиоязмалардан гына үзенә кирәкле булган сорауга җавапны таба алмаска мөмкин. Бәлки имамнар, хәзрәтләр белән бернинди чат форматын үткәрергәдер анда сорау-җавап кыска-кыска. Ничегрәк уйлыйсыз? Сорау-җавап булса безнең Мен әйттем инде, монда әлбәттә бу онлайн мәдрәсәнең төп максаты безнең менә халыкка ислам динен нигезләре буенча мәгълүмат бирү. Ягъни биредә без инде нидә булса зур профессиональ белем бирүне аның беренче максат итеп куйбыз. Аннан соң инде кеше үзе сайлый. Әгәр балалар инде аны укып чыкса икән, алар бәлки Мөхәммәдиягә килергә теләге бардыр, ул Мөхәммәдиягә килә. Яки ул моны бетерсә безгә килүе мөмкин. Биредә ул аларга нинди дә булса үзенең теге ориентирын билгеләү өчен бер фактор булып тора дип әйтер идем мин. Менә
біздің при Российском исламском институте те курсы татарского языка в течение 10 лет мы проводили. То есть, в общем-то, результат очень хороший, не только с точки зрения получения знаний по татарскому языку. Люди там проходят 3 месяца, потом еще, а потом мы смотрим, он поступает в заочной форме, в вечерней форме. Потом смотрю, они говорят, вот мне рекомендовали. То есть здесь результаты этих курсов, я думаю, со всех сторон будет. Она позитивная с точки зрения получения знаний об исламе и с точки зрения вот, пропаганды традиционных ценностей, чтобы дети пошли, чтобы внуки пошли в религиозное учебное заведение. Но что касается вот, его дальнейшего развития, я уже говорил о том, что здесь онлайн-мадресе это вот, в первую очередь духовное воспитание. Ну вот мы онлайн-мадресе уже профессионально готовим, то есть можно получать. В принципе, уже 3 года обучаться, можно профессиональные знания получать. Есть бакалавриат, есть магистратура. То есть сегодня, можно сказать, в Татарстане вся система вот, онлайн-обучения, все формы, она выстроена. То есть с этой точки зрения выбор большой. Сұрауларыңыз болса, сұраулар үшін біздің колл-центр ішлеп келеді. Ондағы хазіретлер күн сайын түрлі тілдерде жауап береді. Номер керек болса біз сізге береміз. 8800 белән башлана, федеральный номер. Шалтырата аласыз. Былтыр гына 10,000 мөрәҗәгатькә җавап бирделәр безнең хәзрәтләр. Шул исәптә WhatsApp-лар, чатлар аша да 4000 тирәсе җавап бирделәр бугай. Менә шу колл-центр аша. Сорау җавапка килгәндә. Тагын сораулар. Tamam, söyleyeyim. Komik Hazret, sizce mi bölümünde uçuyor? Kur'an'da internet, şimdi sosyal şirketler türünde bir süreler var mı? Anda tuttura etmeyin de bu internet. Біздің ойырым ұшымда да бар, кәләм шариф деген, татарша, орысша тәржімәлері, Қазан басмамыз бар, тыңлай аласыздар. Юк, гаделен әйтәс, сорыйсы килә инде Дәресләр бар мы онлайн? Әйе, дин Любой форматта оқи аласыз, шиттан тұрып оқи аласыз, Нет, любой жерде оқи аласыз. он спрашивает, в Коране далиль на это есть, говорят, или нет? Поэтому. Факрау ма таяссара миналь Кур'ан. Читайте то, что вам легко из Корана. Вот на создание, поддержку требуется какие-то средства. Вот сколько все-таки было потрачено или сколько планируется денег, чтобы это поддерживать проект? Что секрет? Если не секрет. Все было сделано за счет внутренних ресурсов Израильского дома Хузур. Благотворительный проект. У нас есть специалисты, у нас есть площадки, у нас есть оборудование, у нас есть свои студии. То есть у нас есть полный комплекс, скажем. Да, вот штат дружбы Самое главное, компетенции есть. Да. Барс это какое? Узкий чрезвычайник. Assalamu alaikum. Bizning hozir internet keng qo'llaniladi, потому что mishkillar kishi bilan kishi orasida munosabat shunday jalovat, adab axloq oqsi shekillari bo'ladi. Hatto bir oilada da endi WhatsApp orqali сөйләшү hozir mishkillar. Гомумән менә adab axloq masalasini ничек кирәк итеп менә mishkil mexanikaдан булып калмасын инде ул менә шундый шуны исламның adab axloq кануннарын ничек кирәк итеп тормышка ашырылып барган шу онлайн мәдрәсәдә. Ойрым әхлак дәресләр бар монда. Җиде төрле фән укытыласыз. Кергәнегез әле күрмәдегез. Монда кирсәгез, мәсәлән, шундый ушында бар, онлайн татар мәдрәсәсе дигән. Монда ойрым әхлак дәресләре, видео форматта дәресләр бар. Сынау форматында тестирование бар. Әхлак дәресләр бар монда. Да, әлбәттә, ул интернет челтәренең глобальләшүнең гаилә кыйммәтчелегенә тискәре югысы бик зур инде, чыннан да. Безнең бит инде ата-бабаларга, би-бабайларга мөнәсәбәт, алар белән даими аралашу, бүген ул аралашу кызганычка каршы читкә китеп бара инде. Ул әлбәттә зур проблемалар тудыра, ләкин биредә инде шәхсән мөселман проблемасы дип кенә булмый, ул глобаль проблема.
кызганыч инде ул традицион кыйммәтчелекнең нигезләре әкрен юла бара инде ул. Алга таба нәрсә китер кем белә инде. Традиционные ценности размываются, глобализация, безусловно, очень отрицательно сказывается, особенно вот сохранение наших традиционных ценностей. Но это мировая, к сожалению, тенденция. Вот, поэтому больше надо и с детьми общаться, больше, чтобы дети общались и нашими бабушками, дедушками. Вот я всегда говорю, что как мне повезло, что меня воспитывала бабушка. Вот если не было бы бабушки, вот я знаю, что моих детей тоже бабушка воспитывала. Где гарантия, если не было бы бабушки у моих там сыновей, может, они на улице бегали бы, может быть, они хулиганами стали, может быть, они куда-то бы попали. Вот с этой точки зрения, конечно, вот связь поколений, вот взаимосвязь между ними очень важна. Но размываются эти ценности. Здесь уж это глобальная проблема, это не только проблема мусульманского сообщества. Планируется дополнение вот к этим урокам в дальнейшем? То есть, или это уже окончательный, как сказать, набор уроков? То есть, дополняться будут? Ну, вот я уже говорил, и Решат Хазрат говорил о том, что мы за основу взяли привечетские курсы при духовном управлении мусульман, трехгодичные. У них есть программа, учебник ислам на основании этого сделано. То есть в данном случае тоже ведь вопрос возникает. То есть сначала, чтобы создать мадресе, его надо обмозговать методически, методологически. Но с этой точки зрения она уже выверена. И поэтому там дополнять и так далее. Я думаю, это уже некий законченный проект, поэтому надо идти дальше. Вот говорили, может быть, на русском языке надо делать и другие проекты. Істеп әйтәсем килә, мәсәлән, безгә менә берничә шалтыратулар килә башлады. Апалар, әниләр шалтырата авыллардан. Безнең авылда мәчет тә юк, безнең авылда хәзрәт тә юк. Башка авылга, район үзәгенә барырга мөмкинчелеге юк. Менә балалары килеп, компьютерны алып, киләр миңа, хәзер әлеге программа аша ислам буенча башлангыч белем алам дип, җылы рәхмәтләрен әйтәләр. Ул сүзләрне коммуникациягә җиткерәсе килгән инде. Халык шулай рәхмәтләр әйтә, біз ислам буенча белем алабыз дип рәхмәтләр әйтәләр. Шуңа күрә әйтәсем килә, ихтыяҗ бар. Әлбәттә, мәчетләр булган, мәчеткә ашкан курслар булган урыннарда кешеләр мәчеткә барып укыйлар. Анда мөмкинчелек булмаган җирдә, бәлки кайбер кешеләр оялалардыр. Алар инде интернет аша бу белемне алачаклар. Файтлин бәлки Камил хәзрәтнең бер матур сүзен ишетәсе килгәндер. Йөрәктән йөрәккә юл бар дигән сүз не кабатлыйсыз, Камил хәзрәт. Шуны бар? Минәл калби сабил, әлбәттә. Ләкин монда без үзебез интернетка кермәдек. Яшьләребез интернетта булгачыннан без мәҗбүри буларак шунда керәбез. Яшьләребез Facebook'tan чыкмыйча, без шуңа күрә Facebook'та язарга мәҗбүр. Яшьләребез интернетта утыргач, телефоннан аерылмыйча, без дә телефоныбызны алып, телефон аша аларга дәгъват итмәкче булабыз. Бу вынужденная мера дип әйтмәкче булабыз. Әлбәттә, остаздан турыдан-туры белем алуны алыштырмый инде бу әйбер. Өстәпкән әйтәсем килә, мөмкин бу. Мин инде Кукмарадан, үзем Кукмар районыннан, үзем мөхтәсиб булсам да, барбер 76 мәхәллә хәзерге көндә. Үзем шушы бер авылдан булгач, шушы авыл мәчетендә укытам да, дәрес тә бирәм. Һәм бик ассызыкладыгыз, әдәп әхлак мәсьәләсе. Әлбәттә, бу татар мәдрәсәсе бер мөмкинлек булып тора. Ягъни без төрле тармакны эшләгәндә, бу безнең бер канатыбыз, Алланың рәхмәте булсын. Менә Камил хәзрәткә, хузур нәшриятына бер тармак. Ләкин дөрес әйтәсез, халык барбер очрашу, күрешү, тере аралашуны якынрак күрә. Менә бу пандемия безнең бераз уку-укыту мәсьәләсендә аксатты, авылларда аеручада. Шәһәрдә, менә игътибар итәм, шәһәрдә халык аның кадәр коронавирустан курыкмый, авылдагы апалар, абыйлар алар шул кадәр каты куркалар һәм шул кадәр нык сакланалар. Анда маскасыз урамда йөрмиләр, шуңа күрә чын мәгънәсендә менә тиешенчә бөтен таләпләргә туры китереп яшиләр дип әйтәм инде. Әдәп әхлак мәсьәләсендә без инде хәзер чаң суга башладык, чөнки менә хәзрәтләребез дә монда шулай бит.
әле шәһәргә ярдәм итәбез, төрлечә итен дә, сөтен дә, бәрәңгесен дә хәзер инде каникулга кайткан балаларны әдәп әхлакка да өйрәтеп җибәрергә тырышабыз, чөнки шәһәрдә ул барбер халык үзенең мәхәлләсен белмәскә мөмкин, ә авылга кайткач күрше балалары мәчеткә килгәндә ул бала аларга ияреп килә. Без инде күбрәк кышкы, җәйге, язгы, көзге каникулларны әдәп әхлакка игътибар юнәтәбез һәм менә шушы балалар күпмедер колакларына кергәч, әби бабайлардан нәрсәдер ишеткәч, әлбәттә, аларның кулларында телефон, алар шәһәргә кайткач та үзләренең шушы татар телендә белемнәрен үстерә алалар. Һәм бу бик яхшы дип әйтәм инде менә шушы балаларга. Без имамнар да аны әйдәгез әле телефоннарыгызга шушы программаны куйыйк әле, сез теге уеннар уйнап утырмагыз, менә шушы программаны ачып карагыз, ул бит инде катлаулы түгел, көнгә 15 минутмы, 30 минутмы, аның бер дәресе 15 минут, без аларга нинди юнәлеш бирә алабыз, бу безгә дә бик уңайлы. Шуңа Алланың рәхмәте булсын. Bu medresede onu şiige, vakit bilen şiige var mı yok mu? Ekran uzaklığı bu konuda yarayma. Ограничениясы бар ма? И нинди Yok, ограничений yok. Hadiste kilebit. Utlubul ilm talep ediniz algıs minel mehdi ilellah bişikten lehit kadar. bu medresede bulduğun da bir yıl oturdun ciddi sana bir Yok. Nişe yol kısas da yani. Ушлай mı? Ушлай. Değil ben gülüyorum. Online medrese aksalarında namazga öğretici videolar var mı? Onu böyle şeker mi? Hem ikinci soru. Siz sosyal sitelerde dediniz. Kaysı sosyal siteler olarak Türkiye'lerden mümkün var? Барлық социаль шетелдер аша кіріп була, һәм компьютер графика ярдәмендә рәсемнәр ясап намаз укырга да өйрәнергә мөмкин. Кандай мөмкинчелек бар. Бүтән аңлатулар белән ничек эшләргә, нинди хәрәкәтләр барысы да бар. Hem online medresenin özünün resmi akkauntu da var evet. Instagram'da. Nişik adresi? Kadriye. Tatar medrese değil. Biz televizyon televizyon bugünkü günde yaş bulan indi bizden o telefonda. Buna bu online medresenin bir konularım bilen kabul ettim. Çünkü biz Gayda Meşit'inde kurslar uzman vakitte, 3. yılda biz şuşa koronavirüs kalettik. Hem biz indi Meşit'e kilavmışa yürüdük. Online medrese bulgan olsa, bu bigirekte yapışı bulgan bulgar. Biz sonra kadar devamlı bitirdik bu kurslarımızda. Balalar bittiğine kadar TikTok'ta, başka video şirketlerde bittiğinde şuna göre olga tava mene, bunday biz online medresede 12 yaşta mümkün dediniz. Olga tava balalarını şu internettagi balalarını bizning dinimizga tortuv için ne şu internet programmalar, proyektler ko'zda tutilami? Bütün sosyal sitelerde olarak değişik işletmemiz. Çünkü ettim o hakta bana. Çünkü sosyal sitellerin bir korkunç yakları var. Çünkü anda tilesen, indi, tuzga yazmağa mağlumat alırga mümkün. Hem de din ülkesinde bütünley, dürüst bulmağa yoldan kırıp gitme mümkün. Şuna göre biz Müslümanlar, o yurtları, dünya nezaretleri, hiç şüphesiz şu sosyal sitelerde bir aktif işlerge değişiriz. Bütün TikTok bulsun, Instagram, WhatsApp, bütün üstünde çünkü bizim başka yolumuz yok. Ay bile yol bizge gerekmiyor. O bizim tradisyon kıymetçiliklerimizin oltadı. Bu da bulmayı, yaşlar var bu telefonda. Şu an göre bu ülkede şüphesiz şöyle biz mesela jurnalistler olsa bütün sosyal sitelere girer. Bunda bizim malumatlarını, türlü süjetler yazdırıp jiberemiz. Biz hazır zor tecrübe ettik. Onlara tutabız, inşallah tırmışka aşırırız. Bu bağlar için kontent konuşuyor. Тимур, Хаманан sizge? Спасибо. При создании вот этого проекта онлайн-медресе опирались ли какие-то аналогичные проекты зарубежья или, может быть, православных братьев?
Ну да, вот технически уж, может быть, Ришат скажет, но я уже говорил, с содержательной точки зрения, это опыт духовного управления мусульман. Десятилетиями курсы мы проводили. Эти курсы, они были годичны, долгогодичны. Мы решили, что трехгодичные наиболее оптимальные. На основании вот этих десятилетних курсов мы подготовили учебное пособие «Ислам дини негізлері», и на основании «Ислам дини негізлері» вот появился онлайн-мадресе. То есть, в принципе, это вот свой внутренний опыт духовного управления мусульман Республики Татарстан. То есть не изучали аналогичные проекты? Нет, мы технически только изучили опыт других площадок, посмотрели, какой наиболее удобный способ именно доставки информации. А на всем остальном мы как бы уже опирались на ту методологию и ту информацию, которая была подготовлена годами духовного управления мусульман. От какого опыта, чей опыт изучения? Различные площадки были, я хотел сказать, основной сейчас. Менің сұрауым Камил хазіретке. Бұл онлайн медресе проектіне турдан тұрып қалам, лекен білім алу системасына қабыл отырған сұрау. Сіз мені тілге алдыңыз, Алабуғада ашылған Ихсан мектебіне еме. Міне біздің башқалабыз Қазанда шундай балаларға ислам тәртіплері, ислам негізінде білім, орта білім бере тұрған дәулети мектеп әліге қадар yok десек те бұла. Әлбәттә бар Госмания мәктәбе, ләкин ул кечкенә генә мәктәп, һаманда бөтен теләгән кеше дә үзенең балаларын укыту мөмкинлегенә ия түгел. Беренчедән ул ерак, икенчедән аның материал шартларда шактый кайгыш. Менә бу проблема буларак торамы? Ничек тә булса хәл ителү караламы бу мәсьәләне? Әлбәттә, көндә очрашабыз, карыйбыз анда. Кайбер җирләр безгә тәкъдим ителә, ләкин туры килми. Мәсәлән, Вознесениедә бер урын күрсәткәннәр безгә, анда килеп булмый. Урын сайлыйбыз. Кичә генә безнең Пермиядә очрашу булды. Бу мәсьәләдә без мәсьәлә турында гел уйлап торабыз. İnşallah киләчәк булачак. Узакламый иншалlah җир ачыкланачак. Дұғада булып кыскасы. Дұғада булып кыскасы. Дұғада булып. Булдымы? Ахмет Елесиянге Гудремин менә бу темага кагылышлы, ягъни Ноксинский спустта дигәнебезчә, анда әле бернинди теге хәрәкәт башламады. Юк, кайбер җирләрдә аларны безгә тәкъдим итәләр, анда ограничениялар бар. Кайбер җирләрдә анда матди чыгымнар таләп ителә. Ноксинский спускта да берничә суд узарга кирәк, теге суд слушание, ачык слушание, аннан соң халык каршы. Шул нисбәттән без бу җирдән ваз кичтек. Центрда карыйбыз, центрга якынрак бер җирне карыйбыз. Менә Алабугада, Әлмәттә булды минеме ачылган мәктәпләрдә нисәбәпле анда җиңелрәк кебек шул эш бара. Бездә Казанда яшәп тору инде берничә елга сузылган. Казанда флагман. Әгәр монда булдырсак, монда зур мәктәп булдырырга кирәк. Гади генә кечкенә генә бинада булдырып булмый. Темадан ерак китмәк, инде иң мөһиме бездә тәҗрибә тупланды. Татар мәктәпләрен ачу буенча. Шуннан да Алабуга белән Әлмәт әле ул кечкенә, андына бәлки ачып җибәрергә булыр иде. Менә хәзрәт әйтте, ул башкача инде зур чын мәгънәсендә теге элита булырлык мәктәп кирәк. Тәкъдим иткән җирләр шәһәр уртасында бит хәзер юк, та булмый. Бик читтә төзү үзегез беләсез, анда барып уку шулай зур проблемага әйләнмичә. Шуңа күрә менә ул сузыла, диния нәзәрәте ул кадәрле күптән эшләп бара, иншалла, менә быел бәлки ул проблема хәл ителеп бетәр дип уйлыйм. Коллеги, если вопросов больше нет, отпускаем наших спикеров. Согласны? Спасибо. Бик зур рахмат, Кирилл, безгә.